Зияны қая боламын енді? Қазір. Bütün данныйларны бұта бітіргенлер, қазір. Түшке қадар жетішірмін дегенім енді 2 толып кете болғайым. Мен барып жеткенше 2 болыр. Диянышқа тезірек. Так, мында объемдар дұрыс ма, жоқ ма? Ярар, Диянышқа, ярар. Вадим Сергеевичтен қол қойдырырға ұнытма. Иштесің ме? Иштем. Әйдә тез генә қол қойды. Ярый оңышлар өзің. Ярый йөгергән. Сәгать 3-ләрдә радик килергә тиеш. Мен кайтып җитәргә тырышырмын. Кайтып җитмәсәм сөйләшә торыгыз. Безнең өчен бик кызыклы тәкъдимнәр булырга тиеш. Айсулу юкка тотынмый беләсең. Беләм. Шулай да кайтып җитәргә тырыш, ярый. Ярый кит. Алло. Бүтүндөй баштан чыккан. Азыр Ленар белән Зиянны җибәремен. Белмим шул. Бәлкем иртәгә өлгерәбез, матырым. Уйлап карармын, ярый. Юк, Искәндәр әлегә күренмәй. Кайтып җитәр анысы. Ярый, пока, ярыймы, матырым, пока. Так. Гнас, кіріп шығалы. Вадим Сергеевич. Сен балалардың аласы бөләкләрінің исемлеген түзедің ме? Түзедім. Қазір Тәскира Хакимовны Диана белән кибетләргә барып кайтсын. Шоферга әйт, Тәскира Хакимовны өйдән кіріп алып чыксыннар. Аңладым, Вадим Сергеевич. Нинди бәхетле хатын. Кемне әйтәсең? Тәскира Хакимовнаны. Әзмәвердә Вадим Сергеевичны уч төбендә генә тота, ничек карата алган диген. Үзе кеп-кете генә, шибәрлеге дә уртача гына инде. Бәхет эше диләр аны. Руслар нәрсә ди? Не родись красивой, а родись счастливой. İsənmisiniz? Сәнмісіз? Сіз Вадим Сергеевич қамы? Әйе, аңа дейсәң дә була. Tutsa Мәскәүләр якын. Сәлам. Нихәлләр, Казанны бөтенләй оныттың син. Соң эш бит эш. Вакыт әйтерсең дә су кебек ага да бетә. Нихәсе? Ярый, Вадим үзендәме соң? Үзендә булырга тиеш. Михаил дошман. Сәлам. Әллә мен әйтәм Казанда даштың инде. Адашырлык булган шул сезнең Казаныгыз үзгәргән. Нигә алай дисең? Соң бөтен җирдә казыйлар, бөтен җирдә төзелеш. Минем шәһәр түгел инде ул хәзер. Зияны, син китмәдеңме әле? Тәскира Хакимовны көтә бит инде үзегезне. Хәзер шалтырата башлаячак. Соң мин китеп бара идем. Офиска таныш түгел принц килеп керде. Берәү дә аның белән мине таныштырмый. Менә аптырап калдым әле. Принц түгел, Искәндәр абыем, безнең Мәскәүдәге партнерыбыз. Диана. Искәндәр. Безнең Диана принц көтә инде ул. Ак җилкәнле карапта килүче принцны. Юк, зур кап-кара джиплы принцларны көтә хәзерге кызлар. Сезнең зур капкара джибегез бармы? Диана, юлында бу. Очтым, Вадим Сергеевич, очтым. Ну, хәзерге яшьләр, мут күзләр. Шаяра бит инде узырга, шаяра, шундый шаян кыз бит ул безнең Диана. Ул шаяннар, беләм мин аларны. Әйдә Искәндәр минем кабинетка. Әҗә. Аш каткан инде. Бала синеке булса да, аның үз дөньясы икән шул. Менә ул дөньяга башка кеше тыкшырырга тиеш түгел күрәсең. Юкса менә шушы баланың бәхет өчен тырышасың бит. Нишлисең инде? Син бер төрле уйлыйсың, тормышта икенче төрле була. Нишлисең? Язмыш. Адәм баласын төрлечә сыный инде.
Асылының әлі бүтін тұрмышы алда, жайланыр. Радиға да қойты дейсің бейді. Қойтқан енді қойтуын. Білмейм енді аның қойтуы қайырлыдыр ме? Солының бет іштірге тәтілігі жоқ. Әлі башым қатқан енді мене бір күндеріні құдағи шалтыратқан енді. Көптен сөйлешкені біз yok еді. Радикка Сұлудан башқа бір кімде керек түгілдей. Йоқса Радикның миына ефек кібік сыланырға тұрған қызлар бек көптей. Шул қадар яратқан кішіден баш тартырға. Солын айтам. Нөжәлі Радигін қабыл етмес? Іштерге тәтілемей. Теге жігіті де yok бітінді. Құрайлы қойларда екен ол. Матур жігіті еді, әйіні. Матур! Әй, Сұлуыңнан жек яратты. Құрайлы, тік вақытны менен де сұрады. Сұлу шыннан да кеуге шықты ма дей. Сен әйткенше, әйе дейдім. Ағарынып кетті, башларыны салындырды. Әй, мен айтам, қызғанудан шоқ дүрсін әйтмедім. Ай, Аллам. Мада қасы да бек зұрдыр енді амын. Әлдейсіме düşсе, жүрегім әлен ішеп кете, шул халда шуым. Жүрегіме тұз салып отырмасана енді. Ол вақытта нешлерге дейсің меңа, ә? Сұлуның ол егіт білен башы көзі тұңған. Біздің Ғұсман Әмирович, Әнәс Шакировичқа гіл құда да құда деп тақылды. Сұлу больницаға әләкмеген болса, ол қалылар нешек болып бітер еді екен, білмейм. Сұлу больницаға әләкеш мен мұны Құдай қошуы деп аңладым. Аннан соң бет, Радикның да, тігінде Германияда ішлейешегі белгілейді. Аны бет, шуңа көре Мәскеуде университетті оқыттылар. Білмейм. Эй, мене бет шундый кішілер. Икінші яқта сеңа тулай тұрақта ешеуші бір ауыл малайы. Соң сен өзің менің орында болсаң, нештер едің, ә? Нәжия, айтып қара, нештер едің? Әр кімнің сондығы өз бір нәсі білән тола. Шол. Әнә қойдып та кірділер. Исәнме Сұлу? Исәнсіз, Нәжепа. İşleriniz. Ой, балақайым. Келелі онда, келелі. Ой, Аллам, өсіп біткен. Келелі бір сүймәлі өзіңді. Яңа ел жетті бит, ел сайын өсәбіз, Аллаға шүкір. Әйе, шол, қайырлы елларына болсын енді Құдайым. Амин, енді шылай болсын, амин. Шылай болсын, шол. Қарайлы, нәрсеге деп келгенім. Яңа елді қаршыларға бізге кірігіз. Рәшиделер де келе. Рәшиде әнейінің яшағында бек яқын достайды. Анықларында алып келелер. Ие, Алла берсін. Арқада иттеш бар әйімі. Рәхмәт инде, Нәжепа, бізді иркегіл біле қунаққа шақырғаннар иде, әне өзі қорар индейме? Әй, сен иркегіліні қалдырмында, өзің рәхәтләніп, бейрем етерсің өзің шәгіне. Жоқ инде, оны бик шақырдылар, біз шәһәр шетіне шығарға жиынабыз. Бала аптыратып. Не, аптырамас инде. Анда бүтінсі балалар біле келелер. Иптешлер бұланда. Ярый, алайсақ кетейм. Сония, ике ойламайсың, біз де қаршылайбыз. Ярый ма? Ярый шыға. Ярый, сау бол. Ойлашып бітіргіз әлі. Білесің ма? Кеше мен Шерекөлде ердім. Сұлу білән ұшыраша тұрған орындарда болдым. Аннан біздің пиццерияға кіріп шықтым. Қатырлейсің бе шаттағы кафаны? Тоңғаш гүл шунда кіріп жылыны бошап шығайдық. Ол вақытта андай пиццерия бары тек шунда ғана кібікті елайды. Сине, менә шушы қар бөртекләре санын сөйрәтә. Юк. Мен сине миллион еллар буена яуган қар бөртекләре санын сөйрәтә. Әмин?
Мен сені миллион yıllar boyuna çıkan kübelekler sanınca yaratam. Akvar bürtükleri kübrek. Kübelekler zorrak. Biz seni barbar kübrek yaratam. Yok men kübrek yaratam. Haydi yanğa yılını bu yıl birge karşılayız. Tula tıraqtam? Nega gajaplanasın? Biz her yılını şunda karşılayız. Bu yıl iki öbüne olacakız. Мен яңа йылны әтием белән ием янында каршыларга гадәтләнгән. Бәлки син безгә килерсең. Birinçiden senin әнең риза булмаячак. Икенчедән, мен бу яңа йылны синең белән каршыларга телим. Ризамы? Тырышып карармын. Kış baba bilen kar kızı beylendigine bit fotoga düşegez dip. Sulu bilen kış babay hem kar kızı bulup yürülerim iske düştü de rizalaştım. Fatını irtege kilip alarsız dey. Men mitinde olar артынан yürüy almayım. Bir kvitansiya. Өзім жай шыққаштан барып алырмын. Хаманда өткенler bilen yaşaysın ekan. Yok. Ötkenler bilen hoşlaşam. Kim bile, belki tezkirenin altın putasına da oralıp koyarmın hele. Sizni bir prinsesi Diyana'gız da yarıysa gana. Şimdi bala çağa bitindi o. Ne bilmeyim. Aile meselesinde bir kimge bir nese aytib bolmay. Elimde özüm yaratıp ilanıp temin etem. To'xtayla nega ola deysin? Sizning de problemalar yo'qdir mikindi? Problemsiz aile bo'ladimi endi u? Yo'q, anisi bulay aybat yaşaymiz. Ballar o'sadi, tezkira bilan yaratishib yashaymiz. Tiknabi bilan babay. Tezkiraning atiyanisini aytaman. Niçin bizning nikahga qarshi bo'lganlar vot hozir angladim men. Din malay bitmishga narsa ekan u. Men o'zimni umr bo'yi ateist deb yurdim. Yaşı o'zgarasin ekan, turmush o'zgardi ekan u. Mana masalan, tezkiralarga Qur'on o'qishni qaytqashdim. Mulla bize aytdi, barsına da dua qılam dey. Her vaqtlarınızı aytınız dey. So'ng shu vaqtda menim merhum atiyim Sergey Ivanovich ishga kelibdi. Nechigina men Sergey Ivanovichga deb duo qildirdim deydi. O'zi Alloh bir deylar. Pasxa, Rождество vaqtlarında bizga qaytqishni tezkira qora qilib yuriy. Balalar ikki yoqda birgalana. O'kinasinmi? Yo'q endi tezkirasiz turmushimni ko'z oldina da keltira olmayman men. Shulay deb o'ylandiram alay. Anne, bulaklarni olib şeymeli. Bor kızım, bor. Kızım. Razik şıltırattı. Ayттым бит инде, минем аның белән сөйләшер сүзем юк әни. Безнең аралар өзелде. Ярар кызым, алай кырт кисме инде. Кадагыйда шалтыратты. Разикның ике гражданлык белән яшәү срогы биткән икән. Аны озайтырга кирәк. Икенең берсен сайларга кирәк ди. Я Германия гражданы, я Рәсәйнеке генә. Әгәр дә син Германияга китергә риза булсаң, немец гражданлыгын алсаң, анда яшәргә җиңелрәк ди. Син китергә теләмәсәң, ул монда кайтырга да каршы түгел. Теләсә Германиясында яшәсен, теләсә монда, миңа барыбер әни. Кызым, ул бит сине ярата. Ә мин аны яратмыйм. Яраттыра алмады бит. Көнләшүләре белән теңкәмәт иде. Соң кешене үткәннәренә көнләшеп яшәп булмый бит инде әни. Әгәр менә көн саен шулай көнләшеп үткәннәремне исемә төшереп тормаса, бәлки мин дә онытырга тырышкан булыр идем. Менә алай булгач, үзенә шулай дип аңлат инде. Соң мин анарга 7 ел элек бөтенсен дә аңлатып киттем бит инде әни. Булды. Минем үткәннәр белән яшисем килми, минем киләчәк белән яшисем килә. Моннан соң мин синең тормышыңа кысылырга уйламыйм да. Үзең кара. Каршыдагы кибеткә чыгып керәм. Миндә синең белән чыган Давани. Давани кара, шушы бәйрәмендә безгә нинди бүләкләр бирделәр. Кай әле кызым, карыйк әле. Әйдә кызым, ачып кара әле.
Нинди бөлеклер икән анда? Мында. Кара әле нинди матур уенчыклары, конфетлар бигрәк күп икән монда. Алла. Вайсал кайда? Белмим, күренмәде ул. Ничегендер күренмәде. Ул бит кар кызы булырга тиеш, бүләкләрне өләшергә вакыт. Нигә дәвашланасыз? Нәрсә булды? Кар кызыбыз һаман юк. Соң тапкан аптырар нәрсә? Ана Диана кар кызы булыр. Диана инде Вайсал булырга тиеш дип әйтәм. Ярдар инде. Быйыл кыш бабай кем буласың? Неге? Үзем булам. Шаярдам гына инде, Дианочка. Әлі бабай булырга җыенганым юк. Тот. Быел мин кияү булам. Кияү? Әйе, кияү. Әллә өйләнәсеңме? Әниге? Өйләним микән? Өйләнмим микән? Кызлар. Пока, кызлар. Пока. Ого, ишләгән бу. Әллә чынлап та гашыйк булган инде. Я инде Искәндәр. Син дә ялындырма инде. Әйдә инде, студент чакларың искә төшер. Син бит КВН командасының капитаны булган кеше. Кыш бабай тәҗрибәң дә бик зур. Куягыз инде, куягыз. Соңаннан соң күпме сулар аккан бит инде. Әйдәгез сез кыш бабай буласыз, ә мин кар кызы. Мондай кар кызы булганда уйлап карарга була. Нәрсәсен уйлыйсыз инде? Киемнәреңне карагыз, нинди матур. Корпоративкалар өчен дип үткән елны махсус тиктирдек. Әйдәгез инде, нәрсәсен уйлыйсыз? Ярый, башыгызны катырмагыз. Казанда кыш бабай бетмәгән, хәзер шалтыратып чакырабыз. Гөлнас, шалтырат әле. Ярар. Ярар инде, ярар. Каткан башыгызны катырып утырмагыз. Мин риза. Риза. Яшьлекне искә төшерергә икән, димәк төшерергә. Кыш бабай һәм кар салу. Мин беренче тапкыр карсылы булдым. Кызык. Ә сез инде күп тапкыр кыш бабай булгансыздыр. Булгалады. Карсылыгыз кем булды? Бар иде бер кар салу. Ә ул хәзер кайда? Кем? Карсылыгыз. Белмим. Иракта. Үткәндә. Сез аны яратасыз. Сез аны һаман да яратасыз. Кара әле. Син бөтенләй кар салу булгансың бит. Бу кар кызы киеме сиңа шундый килешә. Чынлапмы? Әйе. Матурмы? Бик. Ой, әнә машина да килгән. Беләсезме? Мин бит сез кыш бабай булганга гына кар кызы булырга уйладым. Рәхмәт. Син мине каушатасың бераз. Ә сезгә син дип кенә әйтсәм ярыймы? Әлбәттә. Мин бит синең бабаң. Юк, юк, юк. Мин синең бабам булуыңны теләмим. Кызык. Кыш бабайны кем уйлап тапкан икән ул? Минемчә менә кар кызы белән кар егете булса, матуррак булыр иде. Юк, юк. Кар кызы белән кар егете булса, аларда бит балаларга бүләк өләшү кайгысы калмаячак. Да. Шулай да мин сине кар егете итеп кабул итәм. Синең кебек кар сулу янында мин күбрәк кар бабай бугай. Юк. Син бернинди дә бабай түгел. Беләсең килсә, миңа нәкъ синең яшьтәгеләр генә ошый да инде. Үземнең яшьтәш егетләр белән миңа кызык түгел. Күңелсез. Эшләп инде. Белмим, әллә инде мәгънәсезләр алар. Ой, әнә килеп тә җиттебез ахырсы. Мин бу балалар белән ничек сөйләшергә дә белмим. Мин читтә генә елмаеп торырмын инде, яме? Син сөйләрсең. Синең бит тәҗрибәң зур. Минем дә балаларга беренче генә бүләк өләшүм. Без бит күбрәк студентлар арасында йөридек. Шулай да син олы кеше.
Hayleke. Hele gene yaşadım, indi hazır ülken. Ey yangıl, kitsin bizge titire. Yılışıp dugarekke bastık tutlar birgelep. Oy malak. Bana, sen tamam ıstardın ha, mena söz aytırga da ereklemişsin. Yok endi, bigrak sүйкімлі бала еді. Өзінен де сыйлашып кетілді. Шондай мотор балаң болса... Қара, мен ол турда бір де ойлағаным жоқ еді әлі. Bugün işlepler uyandıra tırgın kim buldu şu. Nindi matır gayleler. Gayle jılısı. Яңа ел чынлап та гаилә белән үткәрелә торган бәйрәмдер ул. Син бер тапкыр да өйләнмәдеңме? Юк, әнигә. Булай гына. Ә син миңа өйләнер идеңме? Сиңа? Юк. Кар кызым бит аның кычаклап та булмый. Ридә бетә. Юк, мин чынлап әйтәм. Алып кит мине Мәскәүгә. Син бит мине бөтенләй белмисең. Беләм. Син ишектән килеп кергәч тә йөрәгем сине таныды. Син дә мине җилбәзәк дип уйлыйсыңмы? Юк, уйламыйм. Әнигә. Алай уйларга да була. Зөлфия апа мине гел җилбәзәк ди. Мин дә аның янында җилбәзәк булып күренергә тырышам. Фазыл Искәндәр хикәясендә тирә-яктагылар кешегә бер бәяләмә бирәләр дә, аннан ул кеше үзе дә сизмәстән шул рольне уйный башлый ди. Ул чынлап та шулай бит. Син Фазыл Искәндәрне укыйсың. Укыйм. Яраткан язучым ул минем. Кара, синең адаш икән бит. Әйе. Син дә Мәскәүдә төзелеш буенча эшлисеңме? Әйе. Вадим белән бер җиптә инде без. Син эшли торган фирманы да бергә төзедек. Ул чаклар. Инде мен аякка басабыз дигәндә генә фирманы бездән тартып алдылар. Кемнәр? Безгә крыша булып торучылар. Син ул чакларны бөтенләй белмисең. Ишеткәнем бар. Вадим үҗәт булып чыкты. Тагын икенче фирманы ачып җибәрдек. Ә сез нишләп Мәскәүгә китеп бардыгыз? Казаннан качтым. Рекетерларданмы? Юк. Мәхәббәттән. Карсылудан? Ул кияүгә чыктымы? Күптән. Күндіз балаларға бүләккә шыққанда үзің генә алсаң була иде бит инде менә буларны. Син өйрәнгәнсең бөтен нәрсәне миңа аударырга. Бөтенесен бер юл уйлап бетереп булмый бит. Туктале, туктале. Без балаларга алдык, әниләргә алдык. Без Гриша абыйларны онытканбыз. Идәне тегендә барып киләбез. Әйдә, әйдә. Шул отделдан карабыз, Гриша абыйга бүләк.
Senin eteğin var mı? Var, әнеге сұрайсың. Болашақтан ук мен гел әтилі кішіге генә кияүгә чыгам дип уйлыйдым. Синең әтең кем булып эшли? Мәктәптә директор булып. О. Минем әтием архитектор иде. Миңа 5 яшь чакта үлде. Мин аны бик әйбәт хәтерлим. Су кыйнырга йөрүләрне, велосипедта йөрергә өйрәтүләрен. Мин күңелемдә ул хәтирәләрне гел кабатлап тордым. Онытырмын дип курка идем. Алар әнием белән шундый яратышып өйрәнешкәннәр. Әнием башка кияүгә чыкмады. Әнием мине бик иркәләсә дә, әти җылылыгы җитмәгәндер инде миңа. Гел әтиле кешегә генә кияүгә чыгам дип уйлый идем. Беренче класска барганда әтиләре белән килгән балаларны күреп шундый күңелсезләндем. Минем генә әтием юк дип уйлый идем. Безнең ярты класс диярлек әтисезләр булып чыкты. Әтисе үлгән бер мин генә идем. Башкалары барысы аерылышканнар. Аларга тагын да кыйнрак кебек тоелды миңа. Әтиең сине яратмыйча ташлап китсен әле. Юк инде. Әтиләр балаларын яратмаудан ташлап китмиләр. Тормыш бит бу. Кемнәрдер хатыннары белән тора алмый, кемнәрдер Баласын да ташлап китә бит инде, барыбер. Бергә яшәмәгәч. Син балаңны ташлап китә алыр идеңме? Бу дөньяда нәрсә буласын беркем дә алдан гына әйтә алмый. Шулай да юк. Юк, мин баламны ташлап китә алмас идем. Мин дә шулай уйлыйм. Син мине дә калдыра алмассың. Син бит минем балам түгел. Шулай шул, Карбабай, мин бит синең оныгың. Ой, минем анагым. Шушында бугай килеп җиттек. Монда инде соңгы бүләк калган. Соңгы бүләк, ура! Соңгы бүләк. Kız babay. Sen meni izlab keldingmi? Sen mening tilagimni eshitdingmi? Sen kız babay. Sen. Olaysa sen mening eteğimning qaydaligini bilasan. İskender isimli ol. Bilasingmi? İskender. İskender. Kış babay. Бүләгең калмады бит инде синең. Әтием шушы телефонга шалтыратырмы? Шалтыратыр. Кызым, иркәгел, әйдә, аптыратма кешене, әйдә. Kızı түгел бит ул. Ул бит син кыз бабай. Ярар. Күрдеңме дә аны, кыз бабайны? Күрдем инде, кызым, күрдем. Olaysa sen mening eteğimning qaydaligini bilasan. İskender isimli ol. Bilasingmi? Kış babay. O нәрсә булды сиңа? Диана,
Вадимға айт, менің телефонға шалтыратмасындар. Қыш бабай, қыш бабай, қыш бабай. Нәрсе болды сен, нишләтті сен ул бала? Күздерің кетті. Әр ул баланың башынан сыбап құт бәлки. Диана. Ярар, инде шоярта ғына бит. Бала шаярта тұрған нәрсе түгел. Білесің ме нәрсе? Бақапшық, машинаға бар. Мен біраз йөреп келем. Шушы қияфәттә йөрисеңме? Яңа ел күнінде шушындай қияфәттә йөрү килешә. Sen meni eslab keldingmi? Sen mening tilagimni eshitdingmi? Әне, Қайттығызма? қарашын қыз бабай меңа нәрсе бүле кетті. Нәрсе? Телефон бит бұл. Ул аны меңа бүле кетті. Қызым, бір білмәген кішіге мындай бір бүләк етмелер бит инде. Ойыншық телефонда ол. Бүлек артып қалғандыр да бергендір. Ничек ойыншық болсын инде, бұл бик қимметлі телефон көрініп тұра бит. Демек, мүмкіншілігі болған. Мүмкіншілігі болмаса бермесе. Исерік болғандыр ол. Қыз бабайлар исерік болмай. Тоқтайлы қызым, әйдә біз ол қыш бабайны іздеп табайық та, берек телефонын кері ярымы? Қаян табасың инде аны қазір? Сың бәлки ұрланғандыр ол. Полицияға хабар етерге керек. Әне, бүгін генә миндә тұрсын. Иртәгә илтеп бирәбез. Юк, қызым, бізге ұрланған кіші әйбірсі керек. Яңа ел алдында менә хәзер шушының белән генә йөрисе калды. Әгәр дә ул телефонны син үзең урлаган дип әйтсәләр, сезгә ничек килеп керде бу дисәләр, шунда ук синең үзеңне ук гаепләсәләр. Нәрсә сөйлисең инде син, әни? Әне, бир, мин әтием шалтыратырга тиеш. Нинди әти? Искәндәр әтием, Кыш бабай шулай диде. Bir indi, bir. Жылатма баланы, тынычлансын. Андан соң нәрсә булса да уйлап табарбыз. Ну, әни. Тәскире, әйберләрне урнаштырып бетергәч, чыршы янына барып килербез әле, ярыймы? Ни? Искәндәр кичә Кыш бабай һәм кар кызы белән фатуга төшкән. Шуны алырга. Эй, бала чага. Аңа инде күптән үз балаларын фотога төшерергә вакыты ул. Яшын оныткан. Кара әле. Диананы әйтәм. Безнең Искәндәрнең башын бутамасын тагы. Шикерткә шикелле янында сикереп йөри. Бәйләнмә гүзәл шул Дианага нормальный кыз ул. Нормальный инде, нормальный. Сез бит яшь кызлар күрсәгез. Айсылуны әйтәм. Һаман эш дип чаба. Германиядән кайткан партнерны йөртергә кеше кирәк ди. Беткәндер инде анда фирмасында кеше. Монда бит язмыш хәл ителә. Язмыш булса булыр инде. Әни әйтмешли, һәр кешенең үз насыйбы. Әйдә. Кара әле нинди матур чыршы. Бар бит менә дөрес яши торган кешеләр. Ашыкмыйлар да, хафаланмыйлар да. Балаларын да чыршы янына алып килергә онытмыйлар. Без дә синең белән дөнья куабыз. Әллә дөнья безне куамы? Әйдә тизрәк, кызыбыз көтәдер. Чыт фотографта күренмәй әле монда. О, не анда, күрәсеңме? Әйе. Әйдә. Сәмсез. Исәмсез? Безнең иптәшебез сездә фотога төшкән инде. Ишәйе. Туктас ханым, саламатсызмы?
Шушы булырга тиеш. Карагыз. Искәндәр. Яратмыйм шулай фотога кеше кирип кысылганын. Нинди кеше? Сың ана бит Искәндәр артында бер хатын күзәтеп бара. Булайын андый хәлләр генә. Була. Кара. Таныш кешегә дә ошаган. Казанда бөтен кешенең йөзе таныш булган. Халтурщик. Фотограф күрә бит инде нәрсә төшергән. Син нәрсә инде, әскәре? Соң Искәндәр янына басып төшмәгән бит инде. Кайсы улының урынын алыр дип куркасыңмы әллә? Син нәрсә сөйлисең инде? Просто фотоны бузган. Бузмаган. Әйдә. Искәндәргә бүләк итәрбез. Һәм аларның берсеннән берсе матур кызлары һәм уллары туган. Шуның белән әкият тә беткән. Ярар, кызым, йокла. Тәмле төшләр сиңа. Сиңа да тыныч якайнем. Әтием, син шалтырат яма, мин сине шундый яратам. Бүтән кызларның да әтиләре бар, минем генә юк. Менә мин сине ничек яратам, әтием. Син кил генә минем яныма, яма? Яңа елны көтәм. Каш бабайга яздым тагын яңа хатымны. Әти сорыйм аны һәр ел сайын. Белмим, быел алып кайтырмы? Син Каш бабай күрдем әле кичә. Телефон ул бирде бүләккә. Әтиемнән хәбәр булыр диде. Мин хәзер гел шушы тирәктә. Төшләремдә күрәм сине, әти. Кеше кулың чәчтән өлкәле. Яңа елга килүеңне көтеп, хат язучы кызым иркәге. Кызым, кая җыенасың син? Ни әйттем бит инде, Искәндәр белән яңа ел каршылыйбыз дидем. Тулай торактамы? Әйе. Эй, кызым, шушындый табынны, шушындый компанияны ташлап, студентлар общагасында яңа ел каршылыйсың. Әни, мин бит булай да гел сезнең белән каршылый идем. Мин бит инде хәрбә бит түгел. Миңа бит инде 22 яшь. Ой, кызым, соңгы вакытта син мине бер дә тыңламый башладың әле. Алла! Рәхмәт, әнием. Тукта әле, кызым, мин бит сиңа рөхсәт бирмәдем. Привет, Искәндәр. Сәлам. О, нинди табын. Мине көтәсеңме әллә, Искәндәр? Гөлчәчәк. Кемне көткәнемне син бик яхшы беләсең. Исе китте ди инде аның иске шикмәнгә. Бай шәһәр егетләре беткәнде яңа Искәндәр. Синең ишеләргә исе дә китми аның. Хикмәт байлыктамы ни? Нәрсәдә?
Мәхәббәттә. О, мәхәббәттә. Ярый, Искәндәр. Киләчәк яңа еллар белән сине. Сталаны шақырғыз әлі? Ишек. Ул бит сезгә китте. Юк, ул бездән кире чыгып китте. Ишек? Нишләдегез, ә? Нишләттең син аны? Кая куйдың кызымны? Ай, күңелем сизгән иде, җибәрәсем килмәгән иде. Тап хәзер үк минем кызымны. Исәнмесез? Исәнмесез. Сез Сылуның досты бугай? Әйе. Әллә сез Сылуның кай икәнен беләсезме? Инде ничәнче көн киләсез? Һаман сезне шушында күрәм. Туңып та беткәнсез инде. Сез Сылуның кай икәнен беләсезме? Алайса миңа әйтгәниләр әйтмиләр. Сез нәрсә? Ишетмәдегезме? Нәрсәне? Ул бит кияүгә чыкты. Кияүгә? Ничек? Әйе, Германияга киттеләр. Германияга? Сау булыгыз. Ул бит кияүгә чыкты. Германияга киттеләр. Германияга киттеләр. Германияга киттеләр. Кияүгә чыккансың икән. Катлыйм. Менә бит, үзеңә тиң кешеңне тапкансың. Син дә таптың бит. Кемне? Кемне булсын, Искәндәрне бик үзеңә каратасың килгән иде. Килгән иде дә бит. Барып чыкмады. Сине генә яратам диде. Ничек? Булдырасың, гафу ит мине. Мин синең алда гаепле, тик мин Искәндәрне барыбер сиңа караганда күбрәк яраттым. Син үз мәхәббәтең өчен көрәшмәдең дә. Каясың ул хәзер? Белмим. Кайдыр читкә китте.